Авыл атамаларына багышланган чыгышыбызның бүгенгесен шулай ук Саба районында урнашкан авыл, ике басу Арташ авылы һәм ни өчен ул шушылай аталды икән, менә шул турыда сөйләшүгә багышларбыз. Ике басу Арташ авылы Саба районы үзәгеннән 18 чакрым ераклыкта, шулай ук көньяк-көнчыгыштарак урнашкан һәм шулай ук Мишә елгасының башлангычы дип әйтик инде, шушы кечкенә генә инеш буенда урнашкан бик матур авыл. Авылның бу атамасына, исеменә килгәндә, җирле халык, авыл халкы Арташ атамасын Артыш агачына нисбәтле дип фараз ителә бу атаманың килеп чыгышы. Чыннан да бу җирлекләрдә урманнар, куе урманнар булган. Шул исәптән Артыш агачы куагы да инде бүгенге көндә дә әле моннан ерак түгел генә, шушы авылдан ерак түгел генә җирләрдә Артыш куаклары чыннан да үсеп утыра. Һәм инде авыл халкы үзенә иген җирләре булдырыр өчен шушы урманнарны кисеп, аларны тамырлары белән инде алып, кайызлап алып, чистартып бу урыннарны үзләренә иген кырлар, басулар барлыкка китергәннәр, шушындый эш белән мәшгуль булганнар. Инде читтәрәк урман эчендә бик матур аланны да тирә-ягын чистартып урманнан, агачлыктан, шулай ук үзләренә басу ясаганнар. Менә бу авылның бер-берсеннән 5-6 чакрым аралыкта урнашкан ике басу булуы инде, ике басу Арташ атамасының килеп чыгуына сәбәпче булган дигән шушындый сүз бар, шушындый фараз дип әйтик инде бу очракта авылның атамасының килеп чыгышына бәйле.